Бу атнада җирлегебездә Татарстанның элиталы орлыклар ассоциациясе составына керүче хуҗалыклар вәкилләре катнашында киңәшмә узды. Анда республиканың Әлмәт, Лениногорск, Минзәлә, Актаныш, Тукай һәм Мөслим районнарының орлыкчылык белән шөгыльләнүче хуҗалыклары җитәкчеләре һәм агрономнары катнашты. Чараны сәламләү сүзе белән район башкарма комитеты җитәкчесе Альберт Хуҗин ачып җибәрде. Татарстанның элиталы орлыклар ассоциациясе генераль директоры Юрий Еров төп доклад белән чыкты. Ул агымдагы ел нәтиҗәләренә йомгак ясады, алдагы елларга билгеләнгән бурычларны тәгаенләде. Показатели в республике по семеноводству неплохие. В Российской Федерации мы по наличию посевов оригинальных и элитных посевов занимаем первое место. Наш показатель, значит, доля составляет 40% в зерновом клине. Значит, этих категорий в Российской Федерации этот показатель составляет всего 15%. Докладчы билгеләп үткәнчә, республикада орлыкчылык торышы яхшы. Чәчүлек материалының 40%-ын элиталы һәм оригиналь орлыклар алып тора. Гомумән, Татарстан элиталы һәм оригиналь сортлар үстерү буенча Россиядә беренче урында бара. Безнең районда да бу юнәлештә максатчан эш алып барыла, ди белгечләр. 2012 елдан бирле орлыкчылык белән шөгыльләнүче Авзалов Алмаз фермер хуҗалыгы бодай, арпа һәм борчак культураларының элиталы сортларын үстереп сата. Үзенә фермер хуҗалыгы оештырып, яңадан бу эшне башлап җибәрде. Бүгенге көндә инде ул районның әзме, күпме, күләмен дип әйтергә кирәк, семена алыштыру, яңартуны тәэмин итеп тора ала. Сифатлы орлык уңыш нигезе дисәк тә, игенчелектә ахыргы нәтиҗәләр табигый климатик шартларга да бәйле. Әлегә уҗым басуларында кар булмавына борчылырга урын юк, ди белгечләр. Безнең бер-ике көн түбән температура булды бит инде. Беренче көндә -21 булды, аннан соң 2 көн -16. Но инде ул бер көнгә озакка сузылмаса, куркыныч дип санамыйбыз инде. Шуңа инде алдагы көннәрдә карлар көтелә. Киңәшмәдә орлыкчылык тармагында игълан ителгән елның иң яхшы орлыкчылык хуҗалыгы конкурсына йомгак та ясалды. Бүләкләнүчеләр арасында Авзалов Алмаз фермер хуҗалыгы җитәкчесе һәм баш агрономы да бар иде. Әлфинур Даңманова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.